Hayırlı kişiler, bugün сөйләшер сүз бик үзенчәлекле. Мен бөтен дөньяда дип әйтегенде, безнең халык менә мондый ширләрне үләт дип атаган. Бөтен дөнья буйлап үләт гизгән көннәрдә халык мәдәнияте, халык безнең очракта инде татар халкы мондый хәвефкә дип әйтегенде бу очракта ничек каршы торган, нәрсәләр эшләгән, шул турыда кыскача гына бүген сөйләшербез. Әлбәттә, дип башларбыз инде сүзебезне. Вируслар булган, ул күрәсең инде ул теге биологик дип әйтик инде бу очракта ниндидер субстантлар буларак барлыкка килгәннәрне, аларның тарихы шиксездер. Кешегә караганда да алар булганнар, бар һәм булачаклар. Менә шушы вируслар, төрле башка төрле ваба ширләре, чума ширләре дип әйтик инде. Менә шундый үләтләр була торган, эпидемиялар була торган, халык, шул исәптән татар халкы, аларны үзенең тарихында бик күп тапкырлар кичергән. Менә шушыңа мөнәсәбәтле сүз кузгаткан вакытта кичерү процесслары ничек булган соң дигән зур сорау килеп туа. Бу сорауга җавап биргәнче, без аңларга тиешбез. Халык үзенең мәдәниятен ул бик үзенчәлекле логика белән корган. Ул кайвакытны сокланып куясың, ул үзенә күрә бер Менделеев таблицасы, анда һәр нәрсә бер-берсенә бәйләнгән. Шуңа күрә беренче очракта һәр вакыт профилактика. Ягъни, менә шушындый үләт булмасын өчен, әле үзе генә түгел бит, адәм баласы гына түгел, адәм баласы малсыз, кош-кортсыз үзенең дөньясын көтеп бетерә алмый. Без бит инде итен дә ашый торган затлар, үләнен дә ашый торган затлар. Шуңа күрә кешегә тукланыр өчен ризыкның булуы һәм аның һәр вакыт булуы ул мәҗбүри шартларның берсе булган. Шуңа күрә профилактика дигән вакытта без инде менә моны да күз алдында тотабыз. Димәк, бер төркем имтымнар, нидә булса, төрле үзенә күрә шактый катлаулы, зур структурага ия булган йолалар, шушы ширләрдән саклау өчен, алар барысы беренче чиратта ширне булдырмас өчен. Тагын менә шушы ширне булдырмас өчен дигәндә, без нәрсәне күз алдына тотарга тиешбез? Безнең борынгы бабаларыбыз шул исәптән хәзер үзебез әле хәзерге буында бер кадәр ширнең җаны бар. Шир ул ниндидер менә безнең белән бергә параллель яши торган менә шундый бер биологик субстант, аның белән шаярырга ярамый, һәм инде шул ук вакытта аның исемен атарга ярамый. Шул ук вакытта аның күңелен күрергә кирәк, аның һәр вакыт янда булуын сизеп, белеп торырга кирәк дигән җөмләгә менә бу ышану ул инде безнең бөтен имтымнарыбызга, төрле әфсен-төфсеннәргә дип әйтик бу очракта нигез булып тора. Шуңа күрә менә бик күп ширләрнең исеме юк. Без бүген көндә дә әйтик, онкология белән авырган кешеләр якыннарыбыз бар икән. Безнең татар халкы еш кына теге 3 хәрефле дип атый, ширен атасаң, аның исемен син атыйсың да, ул сиңа якыная дигән менә шундый бер төрле шик бар. Шушы шиккә бәйле әгәр дә карыйбыз икән, халык нәрсә эшләгән соң? Беренче чиратта менә без хәзер язда. Язны бик үзенчәлекле кабул иткән ширгә мөнәсәбәтле безнең халкыбыз. Ни өчен язны? Бердән, без хәзер үк менә шушы коронавирус белән бергә 2 көннең берендә булмаса да, теге яисә бу галим үзенең чыгышында я WhatsApp'тан, я Facebook'та, я Instagram'да, яисә башка социаль челтәрләрдә кояшның нуры, ягъни ультрафиолетка әлеге вирусның каршы тора алмавы турында сөйлиләр. Менә шушы кояшның артуы ул дөньяның чистарынуы. Шул исәптән ширдән дә азат ителүе. Ләкин кояшның дагы шушы табигатьнең дә күңелен бит күрергә кирәк. Ташу башландымы? Ширләрне бөтен менә күңелдә булганны, авыруны, ширне ташуга кызганнар. Аның өчен инде су хуҗаларына әлегедә баягы корбан биргәннәр. Корбан дигән очракта менә бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән нәрдән санасак, ул кайда 7 төрле әйбер. Менә без 7 санын шактый күп күрербез. Кайдадыр ул нидә булса әйтик анда теләкләр белән саламганнан яисә агачтан ясалган курчак яндыру. Сибир татарларында алар әттәнәгә ышанганнар, алар шуңа күрә шир белән бергә шушы әттәнәгә ширне утыртып җибәргәннәр. Чөнки ул элеккеге халык акылында да шулай ук ниндидер бер биологик субстант икәнлеген аңлау булган. Аннары да гаҗәп кызыклы, безнең Казан татарларында ул 20нче гасырның беренче 10 еллыкларына кадәр сакланган яңа ут йоласы булган, яңа ут яндыру. Бик үзенчәлекле йолаларның берсе.
Әйтик, яңа ут булдыруның асылында менә яңа сезон, яңа цикл башлануы. Ягъни моны эшләгәннәр үләттән котылу өчен, үләт булдырмас өчен. Котылу дигән очракта бу биредә булган үләттән түгел, булырга мөмкин үләттән саклану өчен. Үләт дигәнне мин сезгә тагын бер кат әйтәм, татар халкының акылында, телендә үләт дигән сүз ул менә шушы зур эпидемиялар китереп чыгара ала торган чирләр. Без гомумән менә шушы мал үләте дибез, гомумән кешеләргә тия торган, кешеләрне чирләтә торган, күп санда кешеләрне үлүләренә китергә мөмкин булган менә шушы чирләрдән булдырмас өчен Казан татарлары яңа ут алу йоласы үткәргәннәр. Яңа ут алу йоласы дип әйтәбез икән, нәрсә ул? Борынгы пещерада яшәгән дип әйтик инде, борынгы теге пра кешеләр ничек утны тапсалар, имән агачы, иске имән агачы алынган, шуңа озаклап агач белән ышкып утырганнар, яңадан ут тапканнар. Һәм инде бөтен кеше ул көнне учагын сүндергән. Кайсы көнне дигән сорау булыр, кайсы көн соң ул? Беренче тапкыр көтү чыккан көн. Ягъни мал кабып алырлык үлән шытканнан соң. Ягъни кояшның шактый кыздырган вакыты. Менә тагын бер кат әйтәм. Ультрафиолетның артуы, ягъни кояшның артуы, кояшның жылынуы, кояшның җирне жылытуы, кояшның якты януы, көннең озынаюы, ул инде чирдән котылу вакыты менә шушы пычрактан, чирдән, хавыфтан, хәтәрдән, бу очракта чиргә бәйле дип әйтик инде, шайтаннан, җиннән чистарына торган вакыт менә шушы вакыт. Һәм инде аны эшләгәннәр беренче көтү куган көнне, бөтен кеше учагын сүндереп бетергән. Бер җирдә дә иске ут калырга тиеш түгел. Газ юк бит. Электр плитәсе дә юк. Нәрсә белән? Менә шушы әле генә яңа гына кабызган утны яңадан шушыннан кисәүләр ясап, бөтен кеше өенә алып кайтып киткән. Һәм шуннан соң, менә инде беренче көтү чыккан шушы көнне, шушы ут аркылы капка төбеннән, авылның басу капкасыннан малларны үткәргәннәр. Малны үткәрүнең дә сәбәбе нәрсәдә? Мал үләте дә булырга мөмкин бит. Малларга да әллә нинди чирләр килеп тора. Менә без коронавирус белән бәйлибез икән, бөтен дөнья кычкыра инде, ярканатлар дан күчкән адәм баласына дип. Бит ярканатлар белән бергә сыер да йөри, сарык та йөри, урман киекләре дә йөри. Алар бер-берсе белән бик тиз аралаша, анда үләндә ул калырга мөмкин. Шуңа күрә менә ул үләт, мал үләтләре булмасын өчен, шул ук вакытта кешегә үләт булмасын өчен, менә мондый йолаларны башкарганнар. Әлбәттә, инде икенче бер төркемне карасак, ул кергән чирнедән котылу. Менә чирләп киткәннән соң, менә аны ничек дәвалау? Медицина, әлбәттә, Әбу Галисинаның ниндидер язмалары безнең мөселман дөньясында шул исәптән татарлар арасында ул шактый таралган. Ләкин шуның белән бергә мәҗүси чорлардан бирле килгән менә нәкъ шушы мифологик дип әйтик инде, затка бәйле. Ягъни чир ул ниндидер биологик субстант, һәм ул биологик субстант кеше шикелле аның да җаны бар дип без аңлауга бәйле. Менә шуңа күрә безнең әгәр дә инде дәвалау имтымнары турында сүз кузгатабыз икән, аларның текстларына игътибар итәбез икән, алар шактый кызыклы. Һәм инде ул кызыклыкның асылында менә бу кергән чирне чыгаруга дигән вакытта, мәсәлән, ут чирләр бик күп төрле. Гомумән, адәм баласы нинди чирләрне кичерергә мөмкин, халык ул чирләрнең үзенең исемен белә. Һәм ул чирләрне адәм баласын көтеп тора торган чирләр бик күп. Ләкин шуның арасында иң дип әйтик инде популяр, ул бөтен дөнья халыкларына хас чирнең берсе күз тию. Күз тию дигәннең күз үзе тия, ләкин күз тиюнең нәтиҗәсе нинди чир булып чыга, ул мәсьәлә инде икенче. Димәк, тию процессы ул синең ниндидер менә шушы чиргә каршы туручанлыгының кимүе. Күз тигәндә шуннан соң ул хәлсезләнеп киткән, аның температурасы күтәрелгән. Әлбәттә, ул бүгенге медицина белән чагыштырган вакытта һәрбер чирнең үзенең симптоматикасы, һәм аның клиникасы бар, шушы клиникасына мөнәсәбәтле анда диагнозлар куела. Ләкин ул вакытта менә тик торганда, шул арада чирләп киткән дә җыгылган,
егылган дигән вакытта бу очракта димәк инде ул урында ята. Моңа димәк күз тиеп киткән икән, хәле юк икән. Менә бу күз тию дигән вакытта, әлбәттә, ул искиткеч күп аның имнәре һәм томнары бу очракта инде кешенең чиргә каршы менә теге биологик субстантка аның җаны бар, аның көче бар. Ул менә шушы ниндидер бер төрле энергетик калканны яңадан торгызу һәм инде менә бу чирне чыгаруга мөнәсәбәтле имнәр томнар. Менә бу имнәр томнарга якын килсәк, алар шулай гаҗәп кызыклы. Алар безнең бер зур бер өлеше мифологик дип әйтик инде күзаллауларга шулай ук тоташа һәм ул тоташа саннар магиясына. Анда, мәсәлән, мисал өчен, зур бер төркем имтомнарда без күрербез 7 санын. 77, әйтик аны мәсәлән, 7 диңгезнең диңгез артында нәрсә? Ул әлбәттә ул материк, сүз дә юк. 7 диңгез артында, әйтик анда 7 яисә 7 диңгез уртасында 7 утрау бар. 7 утрауның уртасында 7 алтын тирәк бар. Алтын тирәк уның шуның берсендә, әйтик анда, шундый үрдәк бар. Ул үрдәкнең оясы шул тирәктә, ул тирәкнең тәге ул шуның кадәр 7 анда 7 баскыч бар. Шул 7 баскыч белән ул ояга менергә кирәк. Анда алтын йомырка бар. Алтын йомырканың эчендә тагын нәрсәләр, менә моны сөйләгән вакытта безнең күбебезнең күз алдына теге совет чорында яисә совет чорыннан соңгы берничә беренче 10 еллыкта караган балалар өчен эшләнгән Кощей, теге мәңгелек үлемсез Кощей турындагы мультфильмнарда Кощейның җанын алган кебек үк, менә бу система безнең татар халкының да имтомнарында эшли. Менә ул 7 саны, 77 саны, әлбәттә. Аннан соң ул бозымга каршы һәм инде гаҗәп кызыклы бер төркем бар. Шушы ук имнәр, томнар. Димәк, берсендә ул 7 океан булса, икенчесендә ул 77 имән. Ул булырга мөмкин, әйтик анда, бер вакытта да без күрмәбез күкне. Әйтик анда, ниндидер күкнең ниндидер катламнары булмас. Ул булыр безнең күз алдыбызга китерергә мөмкин булган табигатьнең ниндидер күренешләре һәм алар шактый чиксез булырлар. Чиксез бу очракта аралык ягыннан. Анда җәяүләп барып җитә торган түгел. Аны иңләп кайта ала торган түгел. Чөнки чирнең шушы бу кергән чирне шул чиксезлеккә озатырга кирәк. Аны шунда чыгарып җибәрергә кирәк. Һәм инде менә бу күзгә күренмәгән, ераклыкта булган дип әйтик инде, менә бу күренешләрне безнең инде ул имтомнарыбызда без аны чиксез күрәбез. Һәм инде тагын бар гаҗәп кызыклы, менә шушы образлар системасын карасак, бер төркемендә ул безнең мифологик персонажларыбыз. Мифологик персонажлар дигән вакытта әйткәнебезчә, чирнең үзенең җаны бар. Ул да ниндидер бер зат, ул субстант, ул үзе бер бөтен. Менә шушы бөтенлекне каядыр җибәрү процессында, каядыр аны алу, кешенең тәненнән аны чыгару процессында бу очракта инде мөрәҗәгать объектлары буларак килеп чыга безнең су хуҗабыз Сылубикә, җир хуҗасы, җирдә яшәүче җирән сакал. Алар белән менә аларга һәм инде җиргә кертеп җибәрү. Каян килдең, шунда кит. Каяндыр менә шушыннан, теге әйтик, адәм баласы яши торган барлык стихиялар санала һәм аларның хуҗаларына мөрәҗәгать ителә дә, һәм без шушында җирне чыгарып кертеп җибәрүне, яңадан тәннән алып кертеп җибәрүне, аның менә шушындый спецификасы бар. Бу шулай ук безнең мифологик күзаллауларыбызга бәйле. Әгәр дә инде карыйбыз икән, мөселман диненә мөнәсәбәтле гаҗәп кызыклы, шулай ук ул кызганычка каршы өйрәнелмәгән темаларның берсе, ислам дине белән шактый гына кызыклы гына капма-каршылыкка килә бүгенге күз алдау белән дип әйтик инде. Беренче яктан менә шушы имтомнар чип-чиста мәҗүси, ләкин шуның бик күп очракта башлыйлар бисмилла белән. Аннан соң менә шушы мәҗүси чорга бәйле имләү тексты һәм шуннан соң инде китә эш күрү процессы башлана. Менә шушындый синтезлар дип әйтик инде, эш күрү процессында инде Коръән аятләреннән алынган теге яисә бу дуга, анда инде төрле сүрәләр, кайбер очракта шуның кадәр Кул һуалланы әйтәбез, шуның кадәр Фәләх сүрәсен әйтәбез, шуның кадәр Нәс сүрәсен әйтәбез дигән менә шушындый гаҗәп үзенчәлекле саннар бар дугаларга мөнәсәбәтле. Ләкин саннар да гаҗәп үзенчәлекле. Ким дигәндә 3, аннан соң 7, аннан соң 9, һәр вакыт 90 булыр. Гомумән безнең ул шулай ук дөньяви универсаль күренешләр,
7 саны ул безнең татар өчен бик үзенчәлекле, татар гына түгел, төрки татар дөньясы өчен. Безнең бит җир үзе, әйтик анда, галәм белән бергә тоташтырылган вакытта, без инде җирнең үзен генә түгел, менә безнең күз алдына китергән җир үзе генә түгел, гомумән җир һәм аның атмосфера белән бергә бөтен бер системасы 7 катлы дип исәпләнелә. Һәм менә шушы 7 катта аның үзенең катламнарының үзенең мифологик дип әйтик инде эчтәлеге бар, семантикасы бар. Менә шушы семантик мәгънәгә мөнәсәбәтле мөрәҗәгать ителә. Әлеге имләүләр һәм шул ук вакытта имтымнарга бәйле. Инде бу менә әйткәнебезчә бер зур бер блок булды. Шушы зур бер блокка кыскача гына йомгак ясасак, димәк, безнең төрки татар акылы өчен бүгенге көнгә кадәр килеп җиткән шигырь ул менә шушындый үзенчәлекле субстант, аның җаны бар, ул кешегә керергә мөмкин, ул аны өреп кенә җибәреп булмый, аннан сакланырга кирәк, ләкин саклану очрагы, әйтик инде, менә беренче чиратта саклану кермәсен өчен ул нинди дә булса ритуалларны башкару, нинди дә булса элек-электәннән килгән йолаларны башкару һәм шулар бәрабәренә үзеңне беркадәр саклау дигән җөмлә. Ә икенчесе инде кергәннән соң. Менә сиңа шир кергән. Шуннан соң инде нәрсә эшләп була? Кем чыгара? Эш күрүчеләр, чыгаручылар, имтым итүчеләр, имләүче бабайлар, әбиләр дип әйтик инде бу очракта. Һәм аларның бик борынгыдан килгән менә шундый гаҗәп үзенчәлекле текстлар бу очракта. Без инде аларны имтымы шул булсын дип әйтә торган аларның махсус теге башламы бар, аның бар бетә торганы һәм шул ук вакытта инде без аны акция дибез, ягъни инде аның ниндидер гамәле бар һәм ул гамәлләр дә гаҗәп кызыклы. Менә хәзер беркадәр шушы гамәлләргә бәйле сүз кузгатыйк. Әлеге гамәлләр турында сүз кузгатсак, гаҗәп кызыклы хәрәкәт әгәр дә менә ширләгән икән кемдә булса, аны дәвалау процессы ул астан өскә түгел, өстән аска. Ягъни менә без башыннан алып, менә без аяктан чыгып китү дигәнгә мөнәсәбәтле шушы күзаллау белән күзаллауга нисбәтле әлеге гамәлләр дип әйтәбез бу очракта хәрәкәтләр, имләүченең хәрәкәте, чөнки чыгу процессы, менә мәсәлән, мисал өчен, без татар телендә рәхәтләнеп куллана торган гыйбарә бар. Кисәк курыккан вакытта без әйтәбез, без котым очты дибез. Котым табанга төшеп китте дибез. Чөнки менә бу субстантның гомумән безнең чыгу юлы ул аста. Әйтик, дөнья мәдәниятенә мөнәсәбәтле карасак, без инде Ахиллесова пята дибез. Менә бездә дә нәкъ шушылай күз алдына китерелә. Һәм шуңа күрә хәрәкәтне имче, имләүче хәрәкәтне инде менә шушылай итеп өстән аска таба төшәргә тиеш. Һәм шул ук вакытта эш күрүне дә без инде беләбез. Бүгенге көндә эш күрүче муллаларыбыз бар. Эш күрү процессында ул менә шушы дип әйтик инде гомум кешелекнең менә шушы күзаллаулар системасына шул исәптән татарларда да ул менә шушындый хәрәкәтләр өстән алып, аска кадәр менә шушылай итеп аны ширне дә нәкъ шушылай итеп чыгарабыз. Гәрчә теге җан чыгуга мөнәсәбәтле, убырларның керү чыгуларына мөнәсәбәтле, әйтик, адәм баласының тәне бәйле урыннар төрлечә булырга мөмкин. Менә шир ул бу очракта тагын бер кат ассызыклап әйтәм, ширне чыгару, кергән ширне чыгару, ул инде менә аның анда теге эчкә кергәне. Нинди ширләр булырга мөмкин? Хәзер санап китәбез. Гаҗәп кызыклы, менә безнең кызганычка каршы татар фәнендә, фольклористикасында, этнографиясендә дип әйтик инде, хәтта археографиясендә дә имтымнарга бәйле эзләнүләр бик аз, юк дәрәҗәсендә. Алар безнең тупланып зур томнар булып тупланган дип әйтә алмыйбыз. Әйтик, менә безгә билгеле булганнардан карыйбыз икән, ул җитди хезмәтләрнең берсе ул Марсель Ибрагимович Әхмәтҗановның имтымнар, фаллар дигән җыйнак кына бер китабы бар. Ул да шулай бик аз гына тираж белән чыкты, ул 150 экземплярда. Анда башлыча Тел әдәбият һәм сәнгать институтының мирасханәсендә сакланучы
Түрлі қолъязмалардан топланған менә шундай бер китап бар. Әгәр дә менә ул китапка гына без чагыштырмыйча анализ бирәбез икән, иң күбесе менә бу дәвалауга мөнәсәбәтле дип әйтик инде. Анда күз тигәннән, елан чакканнан, аннан бозым кергәндә, менә шушыңа мөнәсәбәтле арпа чыкканда, менә шушындый типтагы имнәр һәм томнар бар. Ләкин шул ук вакытта текстан башка, ягъни вербаль компоненттан башка тагын нәрсәләр бар, бармы дигән сорау булса, әлбәттә бар. Тагын бар безнең зур бер төркем. Ул менә шушы ширләргә мөнәсәбәтле дип әйтик инде. Ул төркемнең асылында ята нинди булса ритуаллар башкару. Ширне чыгару өчен, кергән ширне чыгару өчен. Һәм алар бик күп. Мәсәлән, мисал өчен, баланың әйтик анда менә бүгенге көндә дә гаҗәп кызыклы сакланып калган традицияләрнең берсе, бала туганнан соң гемангиомалар белән туган балалар була. Гемангиома дип әйтәбез без аның, ул ниндидер теге башында яисә тәнендә кан кереп, укмашып калган кан кереп, ул зәңгәрләнеп тора торган менә шундый тәндәге ниндидер бер төрле кабарынкы урыннар. Алар әлбәттә куркыныч гемангиомалар, чөнки инде ома дигән сүзне без бүгенге көндә нәрсә икәнен беләбез. Ул инде шеш. Менә шушы гемангиомаларны белән әйтик 20нче гасырда гына билгеләнгән шир түгел, элек-электеннән ул шир булган. Аны инде миң белән туган балалар дип мәсәлән әйтик анда миңе бар икән, аны исемне кушалар, миң бетми. Һәм инде шул ук вакытта исемне алыштыралар. Исем алыштыру процессы шулай ук бик күп. Анда яңа исем бирүне мичтән кычкыру, менә аның әйтик анда мичнең морҗасыннан кычкырып яңа исемне шушылай итеп үзгәрткәннәр. Бу ни өчен эшләнелә? Баланы безнең күз алдыга мөнәсәбәтле, мәсәлән, мисал өчен шул, мисал өчен безнең Камыр Батыр әкияте, аның асылында шушы безнең мифологик күз алдыларыбыз ята. Адәм белән Хаваны без бит инде беләбез, балчыктан яралганын адәмнең. Менә шушы балчыкка мөнәсәбәтле аның яратылуының процессы ук менә шушы җирдән ут белән берлектә менә шулай итеп яратылганлыгына мөнәсәбәтле менә шушыңа төшеп китәбез дә, һәм без инде баланың исемен үзгәртү процессында менә шулай итеп аның исемен морҗадан кычкыру. Әйтик анда саташа торган яисә теге йоклый алмый, һәм шул ук вакытта ниндидер үсеп китә алмый торган балалар, төрлечә бит бала әллә нинди кыяфәтләрдә туарга мөмкин. Һәр вакытта да сәламәт бала булмаган. Шуңа күрә без бит бөтен ир белән хатын өйләнешеп, әле генә өйләнешеп, гаилә корганнан соң аның төп миссиясе аларның бала булдыру, бала булу, нәсел калдыру һәм шушы нәсел калдыру процессында иң зур теләк сәламәт бала, сәламәт нәсел. Һәм менә шушында нинди булса авыру бала туган икән, аны инде шулай ук алыштыру. Алыштыру дигән вакытта куштырнаклар эченә алабыз. Һәм инде бала сату, бу баланы сатып, җен баласын җен алыштырырга мөмкин дигәннәр, булар бөтенесе менә шушы безнең дәвалау системасына мөнәсәбәтле. Әйтик анда бала анда инде тәрәзә аркылы, тәрәзә шулай ук теге дөнья белән бу дөньяның кисешкән урыны. Шуңа күрә тәрәзә аркылы кычкыралар, бала алыштырам дигән. Булар әлбәттә зур бер циклны күз алдында тота торган авырулар. Шул ук вакытта мәсәлән менә эпилепсия шире элек-электеннән булган, хәзер дә бар, үзләренчә дәвалаганнар. Бу очракта нәрсә дәвага нәрсә килгән? Гаҗәп кызыклы, беркем көтмәгән, дип әйтик инде, без инде шактый оныткан, ул безнең дәвалау мистикасында кулланылган көйләр. Ул көй белән дәвалау, без инде аны беләбез, менә суфи әдәбиятында, суфи дөньясында без аны зикр белән бергә транска кертеп дәвалау, һәм шул ук вакытта музыка, әйтик анда шайтан мөгамнар уйнаганнар Сибир татарларында. Әле аны әйтик 20нче гасырның беренче яртысында шайтан мөгам белән эпилепсиядан шактый дәвалаганнар. Ни дәрәҗәдә терелгәннәр, без әйтә алмыйбыз, чөнки ләкин бу традиция сакланган гына түгел, анда инде шайтан мөгамны уйнар өчен махсус уйный торган махсус скрипачлар булган, һәм ул скрипачлар ул көйне генә түгел бит, аны 3-әр, 4-әр, 5-әр көн туктаусыз көй уйнаганнар. Авыру экстаз дәрәҗәсенә килгәнче. Анда туктарга ярамаган. Нәрсә күз алдына аны китерә торган түгел. Туктаусыз син скрипкада уйнап кара, һаман бер көйне.
Һәм инде синең авыруың менә шуның инде бер төрле тиле дәрәҗәсенә кереп, аны инде менә шушы көй белән шайтаны чыгып китә дип уйлаганнар. Шуңа менә әйткәнемчә, безнең төрки татар дөньясында бездә генә түгел, гомумән дөньяви универсаль күзаллау системасына утыртылган менә шушындый күренешләр. Шир ул үзенә күрә бер җаны бар. Ширнең ул субстант. Һәм ул субстант сиңа кереп урнаша. Һәм аны чыгарырга кирәк. Чыгару юлларына мөнәсәбәтле, менә чыгару юлына мөнәсәбәтле, әлбәттә, имтымнар, алар инде шиксез күп төрле, һәм аларны инде классификациялый башласа, ул классификацияны без инде бүгенге лекцияда биреп тә бетерә алмабыз дип исәплим. Инде тагын шушыңа бәйле нәрсәгә тукталырга кирәк? Демәк, бер блок безнең булды шушы балага мөнәсәбәтле. Икенче блок менә шушы балалар дип әйтик инде, үсми торган, елый торган, ниндидер бер төрле менә адәм заты, кыяфәте адәм заты, теле ачылмый, торып китә алмый, гәүдәсен тотмый, мондый балаларны инде безнең төрки татар дөньясы дип әйтик инде, шул исәптән чиста татар дөньясында да җен алыштырган балалар дип исәпләгәннәр. Һәм инде җен алыштырган очракта җен белән алыш-биреш итү, ягъни баланы кире җеннең үзенә бу баланы кайтару, һәм инде бу җен баласы урынына үз балаңны алу, бу инде үзе бер менә шушындый үзенчәлекле шушылай дәвалау циклларының бер күренеше. Мәсәлән, бу турыда бар безнең татар халык әкиятләре арасында Сумка дигән әкият бар. Әкиятләрдә дә менә бу күзаллау чагыла. Анда гаҗәп кызыклы. Ул татар халык иҗаты академик басмасында 13 томлыкта, әкиятләр томында ул әлеге әкиятне табып була. Шактый популяр әкиятләрнең берсе. Анда нәкъ теге сюжетның асылына салына менә шушы. Егет өйләнә җен кызына, өйләнергә мәҗбүр була. Ул аны җен кыз икәнен белми. Әлбәттә инде анда шикләр, үзенчәлекле шикләрне күз алдында тота торган урын ул мунча. Мунчада ул иптәшләре белән кичә торган вакытта бәхәсләшеп, мин төнге 12дә мунчага керә алам, мин анда курыкмыйм дип кереп китә һәм шунда җеннәр белән очраша. Җеннәр инде үзләренең кызларын аңа кияүгә бирәләр һәм ул җен кызы белән тора башлый. Һәм инде аңа бирәләр сумка җеннәр. Һәм менә шушы Сумка дигән әкияттә ахырының тәмамлана. Соңыннан ул җеннәр дөньясында аларга адәмнәр дөньясына ул мунча аркылы кайтып керә, мунча аркылы җеннәр дөньясына кереп чыгып йөри. Һәм шунда ул бу гаиләнең, менә шушы мунча хуҗаларының бу гаиләнең кызлары әллә кайчан җен алыштырган булган һәм бу кыз, моның хатыны җен кызы түгел, адәм кызы булып чыга. Һәм инде ул менә гаиләнең соңыннан үзенең кызы белән табышуы, әкиятнең эчтәлеген сөйлисем килми, кызыксынсагыз укый аласыз. Бу да менә шундый безнең гаҗәп үзенчәлекле ышануларыбыз системасына утыртылган күренешләр. Хәтта аның үзенә күрә ырымы да бар. Әйтик, мәсәлән, бала үсеп китә алмый, башын тотмый, гәүдәсен тотмый. Бу очракта тупсага куела торган, менә тупсага куйганнар баланы, шушы сабыйны, һәм инде аны себеркенең бу очракта минекне күз алдына китерәбез инде, мунча себеркесе күз алдына тотыла, һәм шуны себерке белән, яисә теге җыйнак себерке, идән себерә торган себеркенең сабы белән ул баланы суккалаганнар һәм суккалаган вакытта әйткәннәр: "Үзеңнекен ал, минекен бир" дип. Бу ни өчен эшләнелгән? Имеш, җен үзенең баласын шушылай интектергәннәрен күреп, адәмнәргә үз баласын кайтарырга мөмкин дип. Шуңа күрә безнең инде менә әлегедә әйткәнемчә, бу гамәлләрне эшләп була, ләкин бу гамәлгә җиткермичә дә була. Кайсы вакытта балаңны син 40 көн буе бер генә секундка да ялгыз калдырмасаң. Менә булар инде саклану магиясе белән бергә дәвалау магияләре, алар менә шундый зур бер комплексны үз алдында тотып тора. Әйткәнебезчә, тагын бер кат менә шушы
әлеге дип әйтик инде бүгенге көндә ошо эпидемияга мөнәсәбәтле татар акылын күз алдына китерсәк һәм татар акылын традицион дип әйтик инде бу очракта акылын күз алдына китерсәк, анда инде әлбәттә безнең инде татар дөньясында менә ул ут белән чистарту, артыш белән чистарту, артышның төтене белән чистарту, алар барысы да шушы нинди булса үләт булган вакытта малларны төтен аркылы үткәрү, ут аркылы үткәрү, артыш агачының төтене яндырып шуның аркылы үткәрү, алар инде әлбәттә иң киң таралган менә шундый үзенчәлекләрнең берсе, ягъни бу халыкның дезинфекцияләү мөмкинлекләре. Хлор юк, ультрафиолет бирә торган лампалар юк, кварц лампалары юк, ләкин халыкның акылында, аның багажында менә бу чаралар бар. Шуңа күрә кисәү төснәтү, сарымсак сабагын төснәтү дип әйтәбез, аны яндыралар, төтен чыгаралар һәм аны суларга кирәк. Аның белән чистартырга кирәк. Менә бигрәк тә артыш агачы белән ул кош-кортлар булсын, ул әйтик, беренче чиратта аның абсолют практик менә шушы эчтәлеге бар. Ул гына да түгел, менә ул дезинфекцияләү дип әйтәбез инде без аны, гаҗәп кызыклы. Хәзерге акыл белән, хәзерге акылга кайтарсаң, мәсәлән, шул ук Себер татарларында кыз алу процессында, әйтик анда туй итү процессларында, туй барышында гаҗәп кызыклы йола бар. Анда бөтен кыз ягын яңа күчне дип әйтик инде, яңа нәселне бөтенесен ут аркылы үткәргәннәр. Ут аркылы үткәрүнең дә бит сәбәбе шушы. Бердән инде алар җен-пәридән, шайтаннан, явыз көченнән арындыру дип исәпләсәләр, икенче яктан дезинфекция. Чөнки халык күчмә халыкның анда әллә нинди чирләр булырга мөмкин. Аны чистарту дигән вакытта үзенә күрә менә бер анда бит инде әйтик Себер татарларында кемнәрдер күз алдына китерә, теге Иван Купалада учак якканнар да шуның аркылы сикергәннәр дип түгел. Анда 20 метрлы, 30 метрлы тәбәнәк кенә учаклар ягылган, һәм ул тоташ. Менә анда нинең коры сарыны шуңа куйганнар да аны ут төртеп җибәргәннәр. Хәтта атларга утырган бөтен кеше шушы төтен аркылы чыгарга тиеш булган. Ни дәрәҗә ул дезинфекция? Әлбәттә, ләкин күпмедер дәрәҗәдә дезинфекция. Бөтен кешеләр әйтик анда дезинфекцияләп бетермәгәннәрдер. Бу хәзерге кебек менә быелгы коронавирус COVID-19 мөнәсәбәтле аның төп сәбәбе бит континентлар белән континентлар бик тиз аралашуга бәйле. Анда ул кадәр тыгыз аралашу юк, ләкин синең җиреңә мөнәсәбәтле, синең җиреңдә син яши торган урында яши торган хайванга мөнәсәбәтле, кошка мөнәсәбәтле, суына мөнәсәбәтле, кем әйтмешли, без бит инде адәм баласының эчәкләрендә, бавыр үпкәсендә, башында нинди генә гөмбә юк та, нинди генә корт юк яшәү дәверендә. Ләкин шушының белән бергә бит әле аларны һәм инде менә шушындый шул ук вакытта синең тәнеңә, өстеңә, киемеңә кунып килгән, әле без әйткәнебезчә, вируслар да. Менә аларны чистарту нисбәтеннән ул инде безнең гаҗәп үзенчәлекле традицияларыбызның берсе. Инде менә шушы беркадәр дип әйтик инде, йомгаклауга килсәк, гаҗәп үзенчәлекле тагын бер блок бар. Ул да булса, менә йортларны чистарту. Безнең инде татар халкында әйткәнебезчә, яз ул үзе бер дөнья. Өр-яңадан башлану. Язга без инде бөтен нәрсәне чистартырга тиешбез. Яз җиттеме, йортны чистартабыз, юабыз, ишек алдын, мунчаларны чистартабыз. Менә бу да үзенә күрә әлеге дә баягы безнең санитар гигиеник дип әйтик инде, хәзерге тел белән әйтсәк, менә бүгенге көндә популяр. Безнең инде менә шушы чистарынуны яратуыбыз, чисталыкны яратуыбыз һәм аңа ниндидер бер төрле кирәкмәс мәшәкать итеп карау түгел, киресенчә кирәк, һава салышынырга тиеш, монсы шулай булырга тиеш, монсы болай булырга тиеш дигән менә шундый зур бер хезмәтне сорый торган гамәлләрнең берсе. Ул юулар, мунча юулар, юу белән бергә бөтен өйнең эчен, тышын булмаса да өйдә булган барлык тәрәзә пәрдәсен, тәрәзәсен,
ятак япмаларын, ястык тышларын, мендәрләрен бөтенесен кояшка чыгару, киптерү, аларны менә тагын бүгенге көн белән бәяләсәк, ул үзенә күрә менә шушы ультрафиолет белән кояшның үзенең нурлары белән чистарту һәм инде чистарып яңа бер циклга кереп китү. Ул безнең менә шушы татар халкыбызның үзенчәлекле көндәлек мәшәкатьләренең берсе. Шуңа мин әйтмим, безнең татар халкына кагылмас дип түгел, ләкин халкыбызның мәдәниятендә үләт дигән төшенчә бар, һәм ул үләт дигән төшенчәгә каршы тору системасы ул әйткәнемчә, беренче чиратта профилактика. Профилактика дигән вакытта, димәк, кылынырга тиешле гамәлләрне башкару. Икенче чиратта инде, әгәр дә бар икән, аны дәвалау. Әлбәттә, үләтләргә инде чумада булган, ваба чиредә, холерада булган, җил чәчәк дибез бит инде без, оспаның бик куркыныч, хәтта 20нче гасырның беренче чирегендә шактый күп чирләгәннәр оспа белән, чәчәк авыруы белән, анда менә тагаракларга салып, аны инде дезинфекцияләгәннәр, аларны шундый суда тотканнар, мондый суда тотканнар, аларны шушылай иткәннәр, монысын болай иткәннәр дигән хатирәләрне, әйтик анда, олы яшьтәге, каядыр 80нең өстенә чыккан әбиләребез, апаларыбыз әле хәзер дә хәтерли. Чәчәк авыруы шулай ук бик күпләрне алып киткән авыруларның берсе. Әлбәттә, испанка безнең бу җирлекләргә килеп җитмәгән, инде менә үләттән курку, үләттән саклану, менә үләт дигәндә бу очракта ул инде терәкләрдә дә безнең бик күп. Менә шушы халкыбызның, әгәр дә без теләкләр системасын карыйбыз икән, яман сүзләрдән, яман чирләрдән, үләтләрдән дигән сүзне без әйтмичә калдырмыйбыз. Чөнки ул безнең өчен хәзер дә акылыбызда бер теге тык-тык килеп тора торган төшенчәләребезнең берсе. Әлбәттә, мин әйтмим бөтен халкыбызда дип, яшьләрдә ул юктыр, ләкин бүгенге көндә эпидемиянең нәрсә икәнлеген мин инде Ходай Тәгаләнең ниндидер бер рәхмәте белән хәзер менә бүген әлеге лекцияга әзерләнгән вакытта тагын бер кат инандым. Борынгылар кояшкыны бик сагынып көтеп алганнар. Без дә хәзер дә көтәбез. Ләкин бүгенге көндә, мәсәлән, Аллаһ Тәгаләнең ярдәме белән дигән җөмлә астында мин күз алдымда тотам кояшлы көннәрнең күп булуын, чөнки тиккә генә элек-электәннән бөтен нәрсәне кояшка чыгармаганнар. Чөнки кояштагы ультрафиолет ул нәкъ менә шушы теге бер зыяны булса, әйтик анда, урысча әйтсәк, һәрбер агуның у каждого яда есть свое противоядие дигән төшенчә безнең акылыбызда бар. Агу бар икән, ул агудан котылу, ул агудан азат ителүнең шулай ук юлы бар. Бу очракта безнең мәдәниятебездә менә шул әйткәнебезчә, яз ул кояш. Һәм инде кояшның ультрафиолет яктысы, кояшның озын булуы, көннең озын булуы, бу очракта без көн турында сүз әйтәбез. Ул инде әлбәттә бүгенге көндә иң текәлгән, күзебез текәлгән, өметләнгән котылу чараларыбызның берсе. Әлбәттә, мин бер сүз дә әйтмим, сүздә юк, медицина хезмәткәрләре бүгенге көндә үзләре генә белә торганнардыр, нәрсәгә ничек әзерләнүләре турында, алар статистиканы шулай ук аңлый торганнардыр, ләкин традицион мәдәниятне өйрәнүче буларак һәм инде бүгенге көнгә кадәр килгән ышанулар системасын бер кадәр өйрәнгән кеше буларак, безнең инде бу менә халкыбыз өчен дип әйтик инде, кояшны зурлау, кояшка өмет ул чиксез. Инде менә әгәр дә мин инде бер кадәр текстларда алып килдем, бүген кемнәргәдер кызык булыр дип исәплим, һәм инде берничә текстны да укып китәсем килә. Ул текстлар арасында менә игътибар белән тыңлагыз, әйтик менә зурдан кичеккенәгә баруга мөнәсәбәтле. Теге исә бу очракта шир кергәннән соң ул ширне чыгару өчен менә нинди вербаль дип әйтик инде, имтом сүзләре бар. Олы идел эчендә олы кимә. Олы кимә эчендә кече
кеше киме içinde үрдәк, кеше үрдәк içinde алтын йомырка, кара җирдән яралган кара тамыр, кара тамырдан яралган кара йозак, алтын йомырка белән кара йозакка бәрдем. Ачылса, йозак ачылсын. Ачылса, йозак ачылсын дигән вакытта, монда инде күз алдына китерелә, менә шушы ширне алып йозак ачыла да, һәм инде менә шушы тәннән бикләнеп торучы, менә монда эчкә кергән, ул инде шир чыгып китәргә тиеш. Икенчесен игътибар белән карагыз. Тыңлап китәбез. 7 диңгез артында 7 кат таш кала бар. Ул таш тия алса, бу кешене дә ул чакта боссын. Менә хәзер татарча әйтсәк, расшифровкасы. Димәк, монда нәрсә ди? Менә шушындый 7 диңгез артына син барып җитә алмыйсың. Шунда 7 катлы таш кала бар, аны син күрә алмыйсың. Шул таш каланың башында козгын бар. Тегендә утырып тора торган козгын бар. Ул козгынның башы көмеш, тырнагы алтын. Син аны күрә алмыйсың. Менә шушы булмасны да була торган дип әйткән вакытта, кемнең бозымы тия алса, мәсәлән, менә бу кеше сине бозым салган дип әйтәләр икән. Шушы икән. Димәк, моның бозымы сиңа үтеп кермәсен. Менә шушыны йозакласын, аның йозак итләсен. Әйдә, йозак ачыла икән, ул вакытта син инде бу очракта керү белән чыгуны күз алдына китерә алабыз. Хәзер тагын бер имтымны күз алдына китерик. Имтымның текстын. 7 кат җирнең астында 70 төрле алтын сарай içinde 77 төрле алтын таяк бардыр. 77 төрле алтын таяк башында 77 төрле алтын кызыл тургай бардыр. Ул кызыл алтын тургайларның телләрен кайчан ничек буссалар, ишәк бавырларын кайчан ничек боза алсалар, бу фәләннең дә әгъзаларын бозарга теләүче булса, ул эт кебек өреп йөрсен. Менә бу эт кебек өреп йөрсен дигән вакытта, менә без әбиләрдән яздырып алган вакытта, алар әйтә торганнары, менә шушы ырымнаганнан соң, менә карап кына торасың, беләсең бит инде, шикләнәсең кем икәнлеген. Әнә шул урамны шул хатыны бит бер заман эт шикелле дип тора торган булып китте бит дип. Бу инде үзенә күрә инде халык инде шулай торып, менә тегенең бозымы моңа түгел, үзенә кире кайтканда, ул менә эт булып йөри дигән менә шушындый аҗап кызыклы имтимнар бар. Бу эш кергән чәршәмбе көнгә кадәр җитмәсен. Менә монсы тагын гаҗәп кызыклы, бик популяр, мин монда махсус язып алып килдем. Бик популяр күз тиюдән, аны да хәзердә бик күпләп язып алабыз без экспедициялар вакытында. 66 ала күз, 77 кара күз, әллә хатын, әллә кыз, шифара хун. Ягъни шифасы менә кем икәнен белмибез, менә шушында әйтеп шифасы кирсен дә, шифасы чыгып китсен дигәннәрне күз алдына тотабыз. Хәзер тагын берничәне укып китим. Мәсәлән, гаҗәп кызыклы имтым сүзләре бу очракта ырым. 77 йөрәк авыруыннан. 77 кат җир астында 77 кат алтын чаршау. Алтын чаршау içinde алтын кыз. Кайчан алтын кыз 77 кабат җирне, 77 кабат чаршауны ярып чыгып йөрәге авыртса, шул чагында фәләннең йөрәге авыртсын. Мөмкин булмаган очрак, 77 җир астындагы ул алтын чаршауны табып булмый. Һәм инде менә шушыннан соң, менә бу гаҗәп шактый узын имләү бу, аның үзенә күрә структура һәм шул вакытта аның гамәле дә бар. Менә шушыны 77дән соң шушы ук сүзне әйтәбез. 66 җир астында, 66 кат алтын чаршау, шушы алтын чаршау içinde алтын кыз, кайчан алтын кыз 66 кабат җирне 66 кабат чаршауны, шуннан соң китә 55, шуннан соң китә 44, шуннан соң китә 33, шуннан соң китә 22, аннары 11, һәр берсен 3 кат әйтергә кирәк. Аннан инде тагын кызыклы гына имләүнең шушындый ырымы бар. Бу инде ырым тексты. Игътибар белән тыңласагыз, гаҗәп кызыклы. Менә текстның үзенчәлеген карагыз. Ак атлы, булат кылычлы, ап-ак ук, садаклы, ак күз кисә. Ак күн кисә. Йомшак хаста кире кит. Яман хаста кире кит. Кара булат кылычлы, кара ябынчалы, казак садаклы, кара күн кигән
Яман хәстә, кире кайтып кит. Менә гел шушыны монсын инде кабатлыйсы шулай 9 тапкыр. Бу инде әгәр шул ук вакытта әлеге тик һәм шул вакытта менә ул козгын дип әйтик инде без, өлкән буын хәтерли торгандыр, бик өлкән буын дип әйтәбез инде бу очракта. Һәм беркадәр галимнәргә билгеле булган козгын фалы, э, козгын фаллары бар. Һәм инде ул козгын менә ни өчен әлеге имләүләрдә шулай козгын бар. Козгын ул гаҗәп үзенчәлекле кошларның берсе безнең татар мифологик акылында. Ул үзенә күрә үлем хәбәрчесе. Әйтик анда нинди булса, менә безнең хәзер дә аны инде өлкән яшьтәге апалар козгын авазыннан куркалар. Нинди булса йорт өстеннән козгын очып китсә һәм ул очкан вакытта үзенең авазын чыгарып китсә, бу тирәдә, димәк, үлем җитемне көттә тор дигән менә шушындый мифологик дип әйтик инде, күрәзәчелек итә торган кошларыбызның берсе. Һәм инде ул фаллар кулъязма китапларда бар, козгын фаллары да. Ул инде фал дип әйтәбез, менә ул шуңа бәйле фаразлар. Менә бу фараз итүләрдә һәм инде без аны күрәбез шушы ук үзебезнең имтым текстларында да, бу очракта имләү текстларында да. Инде менә ул Булат Кылычлы кылычларны күз алдына китерәбез икән, алар да шактый күп имләү текстларында. Әйткәнемчә, менә аларны төркемләп була. Бигәзен әйтеп китәм, төркемләүдә бер төркеме саннар. Һәм ул сан тик үзе генә түгел. Ул ниндидер ул җир катламнары булырга мөмкин. Ул булырга мөмкин диңгез, ул булырга мөмкин таулар. Адәм баласы аягы белән барып җитә алмый торган җирләр. Һәм без ширне менә шунда җибәрү. Һәм аның тагын бер структурасында гаҗәп үзенчәлекле зурдан һаман кечерәйгә. Зур икән, ниндидер бер зур күренеш, ул тау булырга мөмкин, ул булырга мөмкин океан, әле океаннар бик күп. Ул булырга мөмкин теге чиксез су, менә мин сезгә әйттем, дәрья бар. Дәрья булырга мөмкин, Идел булырга мөмкин, шушы сулар дип әйтик инде, һәм булырга мөмкин диңгез, океан. Һәм шундагы утрау булырга мөмкин, билгесез утрау, кайсы утрау белмибез. Һәм шул утрауда булырга мөмкин булган ниндидер агач. Бик сирәк кенә очрый безнең татар акылында имән. Болай гомумән алганда ниндидер агач. Менә аерып алганда имән һәм бераз очрый тирәк. Ләкин тирәкне әлеге дә баягы тирәк ул бер вакытта да очрамас океан уртасында утыра торган океан уртасында яисә диңгез уртасында барлыкка утыра торган утраудагы тирәк түгел. Тирәк ул безнең дала, бызда, без күчмә халык, без дистәләгән, йөзәрләгән чакрымнарны үтү безнең борынгы акылыбыз өчен ул абсолют куркыныч аралык түгел. Инде ориентир һәрвакыт далада ориентир ул агач. Далада. Урманда ориентир башка төрле. Далада ориентир агач һәм күлләр, сулар. Мәсәлән, әйтгәндә комда йолдызга карап ориентлашсалар, чүлләрдә, монда тирәккә. Шуңа күрә безнең тирәк ул инде агачларыбызның берсе. Инде лекциянең ахырында нәрсәне әйтергә телим, тагын бер генә кабатлап гомумиләштереп әйтик. Бүтән халыклар акылында ширне чыгаруга караганда аның булдырмау чарасын күрү. Булдырмау чарасын күрү, ул һәрвакыт чистарыну, ул ниндидер йолалар, гамәлләр башкару. Инде булган очракта халыкның акылы үзенең мифологик күзаллауларына кайта һәм шушыларга бәрабәренә шулар белән дәваларга тырыша. Ләкин дәвалау процессының асылында әйткәнебезчә, һәр шир ул биологик субстант. Һәм ул субстант эшләй, аны бай итеп кенә әйтеп җибәрә торган түгел. Ул сиңа кереп урнашырга мөмкин. Менә шушының белән син белән бергә һәр вакыт яшисең. Димәк, вирус белән адәм баласы яшәгән, яши, яшәячәк. Ләкин син аның барлыгын һәр вакыт тоярга тиешсең. Һәм инде билгеле бер кагыйдәләрне үтәргә тиешсең. Адәм баласы дөньяның кемәтле куласасын тотып торган зат түгел. Адәм баласы табигатьнең кичкенә генә бер шулай ук механизмы. Ул шушының эченә кертеп утыртылган. Шуңа күрә син кагыйдәләргә буйсынырга тиешсең. Менә традицион мәдәниятнең төп асыл мәгънәләренең берсе. Шуңа күрә без инде бу
Афатны да үзебезгә, үләтне дә үзебезгә ниндидер бер мәгънәләр белән кичерербез дигән өметтә калыйк. Зур рәхмәт, Фазилә апа. Һәрвакыттагыча бик кызыклы лекция. Монда мин сине күрмим. Хәзер сорауларга күчәбез. Бар что сораулар? Кешеләр монда рәхмәт әйтә. Аларны укымыйм. Аннары укысыз. Үзем укыйм. Так, беренчедән сез китапларны алып килдегез. Менә монда сорау да бар. Тәбристән нинди китаплар укырга моның турында? Киңәш итәр идегез дип. Менә бүгенге көндә безнең татар, фәнни яктан бик төгәл эшләнелгән хезмәтләрнең берсе. Дирәк якынрак менә да куйыгыз прямо. Менә шулай. Ул Марсель абый Әхмәтҗанов тарафыннан әзерләнгән китап. Менә аның сез күрәсездер, мин инде исемен укып тормыйм. Ул аның фәнни дип әйтик инде инструментлары бик үзенчәлекле. Икенче китап бу сатуда юктыр дип исәплим. Ләкин интернетта аны табып була. Аның бу бик күп авторларның мәкаләләре тупланмасы, бу очерклар тупланмасы, ул атала заговорный текст, гидезис и структура. Бунда рус әдәбияты, рус халкына бәйле, төрки халыкларга бәйле монда материал бик аз, ләкин аларның нигезе әйткәнемчә универсаль. Менә бу китап белән сез кызыклы гына фикерләргә килә аласыз. Теле бик җайлы, бик рәхәтләнеп. Мин бүтән китапларны да алып килмәдем, мин алып килдем. Мин китаплар кирәк булса, татар мәдәнияте бу темага бик аз кергән халыкларның берсе. Яхшы, рәхмәт. Так. Шунда сорау. Ширләргә бәйле туган гадәтләр, ширләргә бәйле туган гадәтләр имләүләрдә мәҗүсилек тәэсире никадәр көчле? Исламны кабул итүдән соң имләүләр, табулар барлыкка килдеме? Әлбәттә, бердән менә без аңларга тиеш, без барлык имләү текстлары дип әйтмибез, ләкин шулай да бүгенге көндә каядыр билгеле булган дип әйтик инде, бүгенге көнгә безгә билгеле булганнарның 100% ук булмаса да, каядыр 95% ул мәҗүси текстлар. Сүз дә юк. Ләкин без беләбез, без бит гаҗәп үзенчәлекле кабул иткәнбез исламны. Без Хәнәфи мәзһәбе белән кабул иткәнбез. Шуңа күрә безнең менә бер төркем текстларда шушы ук мәҗүси текст. Башлыйбыз бисмилла белән, аннары кушабыз шуңа дуга, шуңа ниндидер Коръән аятләре һәм бар эшкерүләр. Менә эшкерүләрдә аларны аерырга кирәк. Эшкерү белән имтим итү арасында аерма бик зур. Эшкерү ул ислам дине нигезендә барлыкка килгән, тыйб дип әйтәбез инде. Шулар нигезендә барлыкка килгән гаҗәп кызыклы үзенчәлекле ритуаллар һәм гамәлләр. Мин эшкерүләргә бүген максималь кагылмаска тырыштым, ул үзе аерым бер тема. Яхшы. Так. Авылларны ширле гарип кешеләрдән Аллаһ саклый дигән сүз кайдан барлыкка килгән? Әлбәттә, авылларны сүз дә юк. Ул менә бу мәдәни, мин аны мәдәни күренеш дип исәплим. Безнең татар авылларында да шулай. Ул гомумән менә зәгыйф, гарип кеше Ходай мәднәсе дигән җөмлә бар бездә. Ул туган икән, ул синең араңда яши икән, Ходай Тәгалә аны туганчы ук үзенә алмаган икән, яисә тугач күпмедер вакыттан соң ул шулай үскән икән, аны менә шулай кабул итеп Ходай бәндәсе дип дию бар. Ышану бар. Ул гына да түгел, аны ошатырга кирәк, аны карарга кирәк. Аның савабы бик зур. Миңа калса, ул безнең бик борынгы күзаллауларыбызга барып тоташа. Әгәр дә игътибар белән карасагыз, безнең милли музейда һәм шулай Болгар музеенда анда гарипләр саклаучылар. Әле бу ислам диненә кадәрге чорларда бит, анда менә бер аяксыз, бер кулсыз, алар менә шундый руның сакчылары. Аларны Тәңре иңдергән, аннан соң инде Ходай Тәгалә иңдергән дигән, һәм ул бездә генә түгел, ул христиан динендә дә бар. Христиан диненең барлык тармакларында да бар. Ул бик борынгыдан килгән менә шундый мәҗүси күзаллаулар нигезенә утыртылган гомум кешелек мәдәни кыйммәте. Мин аны кыйммәт дип исәплим. Гарип гүрәбәгә мөнәсәбәт адәм баласында шундый булырга тиеш. Яхшы, рәхмәт. Тагын бер сорау.
Кара мулладан татарларның гигиеник нормалары дип әйтәсез. Ә ул нормалар авырулардан чыннан да саклаганмы? Әйтик, вирус, вабалардан саклаганмы? Ну, әйткәнемчә, менә мин сезгә тиккә генә әйтмәдем, иң башта әйттем, менә профилактика өчен, мәсәлән, мисал өчен, яңа ут гаҗәп кызыклы. Әле Гали Рәхим ул турыда язып ала. Гали Рәхимнең китабында 28нче елда чыккан хезмәт әзерләгән хезмәтендә ул аны 10нчы елларга, 20нче гасырның 10нчы елларында әле актив кулланылышта йөри дип исәпли. Менә яңа ут. Бу хәтта ут белән дигән яңа ут алдыру. Ә инде ут белән, төтен белән, төснәтү, чистарту ул безнең халкыбызда искиткеч бүгенге көндә дә, мәсәлән, киң таралыш тапкан менә шуны дезинфекцияләү дип әйтик инде. Ул алар бар. Ну, мин әлбәттә монда бик әз генә керергә вакытым булмады, лекциянең вакыты кыска. Әле бар бит ризыклар дезинфекцияләүче. Ул ризыклар белән ул үзе бер мәдәни система. Шуңа күрә татар авыллары дигән җөмлә ул шартлы. Чөнки татар авылында менә татар авылы белән бергә күршеңдә синең яшәү удмурт авылы. Шул ук, чөнки синең табигатеңдә мөмкинлегең шушындый. Син шушларны кулланып дезинфекциялый аласың. Ул ут, ул артыш агачының төтене, ул берничә төрле җиләк. Алар шактый кызыклы гына менә шундый төшенчәләр. Рәхмәт. Так, Тәбрис Йөруллин дигән кешедән тагын бер сорау. Миндә дә туды ул сорау. Шулай да халык бик каты кырылган авырулардан. Балалар озак яшәмәгән. Никадәр бу ышанулар яхшы саклаган. Никадәр бу ышанулар яхшы саклаган. Медицинадан бик ерак тора кебек. Ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, сүз дә юк. Медицинадан шактый ерак, сүз дә юк. Элек бит менә без бит инде беләбез. Хәтта әле 30нчы, 40нчы әле бит Бөек Ватан сугышы алдыннан гына туберкулездан табыла дару. Әле аны бит куллана башлыйлар массачыл дип әйтик инде. Бөек Ватан сугышы беткәннән соң аңа кадәр дөнья кырыла, адәм баласы кырыла. Сүз дә юк. Ләкин ничек, нәрсә эшләсен дигән сорау бар. Нәрсә эшләсен? Ул мөмкин кадәр үзен менә шулай саклаган, саклый алган кадәр. Саклый үлән белән дәвалаганнар, чиркергән вакытта. Кымыз белән мәсәлән шушы ук туберкулезны гына. Ул бит социаль чир дип әйтәбез бит инде без аны. Ул искиткеч күп. Әле ул гынамы соң әле безнең патшаларның үзләренең дөнья кадәр чирләре булган нәселдән нәселгә күчә торган. Аларның да үзләренчә, ләкин медицина сүз дә юк. Медицина белән адәм цивилизация белән бергә медицина да үсә бит. Бу инде ничарадан бичара дип әйтик бу очракта. Берсе икенчесенне, ләкин шул вакытта карыйсың, мәсәлән, ни өчен бүтән нәрсәне кояшта киптерергә тотынганнар. Һәм ул вакытта ультрафиолет дигән сүзне беркем белми. Ул нурның исемен белмиләр, аның дезинфекцияләвен һәм инде менә ул вирусларның үтерүен белмиләр. Ләкин халык аны белгән, аңлаган, шушы дәрәҗәдә кулланган. Сүз дә юк. Нәрсә бүтән чарасы булмагач, төснәткән, шифалы үләннәрне кушып эчерткән, аны төнәткән, нидер төргән, компресслар ясаган. Мөмкин кадәр иммунитеты көчле булганнарны алып калырга тырышканнар. Яхшы аңлашылды. Һәм соңгы сорау миннән булачак. Менә сез коронавируска кайтсак, һәм ул вакыттагы ниндер кешеләрнең үзләренең тотышларын теге күз алыгыз бар бит. Нинди аналогиялар бар? Менә хәзер мәсәлән анда туалет кагызы сатып алалар, гречканы сатып алалар, әйме? Анда бер инде шундый аналогиялар бармы? Нишләгәннәр кешеләр менә бер инде эпидемия булса, инде паника китерә идеме? Әлбәттә, эпидемиялар бик күп булган бит. Алар күп булганнар. Менә шул ук теге үләт, менә мал үләтеннән генә үләт булуга сыерларны бит кая куйганнар, тотканнар да яндырганнар. Яндырганнар, алар беләләр, үләт яндырган, бүтән берничек тә син аны монда да кертә алмыйсың. Ул гына түгел бит, сарайын яндырган. Сыер белән бергә торган, менә бүген булмаса иртәгә үләргә тиешле бозауын яндырган. Сүз дә юк. Алар ул турыда безнең язып алганыбыз бар. Аннар бит әле чумалар вакытында анда бит инде халыкны җыйганнар да, бер җиргә япканнар да, шунда кем котылган, шул котылган. Сүз дә юк, дару бит юк. Дару юк. Ә менә ышанулар нигезендә, әйткәнемчә, ышану нигезендә.
Менә моны алдан эшләп куйсак, Тәңреме ул, Аллаһы Тәгаләме ул, монда инде мәҗүсилек ритуалларына бәйле ритуалын на всякий случай татарча әйтсәк, эшләп куйганнар. Бүтән сакланыр мөмкинлеге юк. Һәм тагын бер сорау килде. Татарларның гигиеник нормалары башка халыклардан аерылганмы? Шәһәр җирендә ничек булган? Ну, без гигиеник нормалар турында сүзне кузгатсак, безгә әлбәттә инде татар без бит инде бик популяр чагыштыру бар өчен Лувр белән Болгарны. Мунчалар системасы безнең инде ул бик борынгы системабыз. Бездә юыну ул бик күптәннән килә торган гадәтләребезнең берсе. Шуңа күрә сүз дә юк, аермасы ул хәзер дә бар бит. Хәзер дә бар. Бездә инде бисмилланы әйткәнче тизрәк табынга утырганчы кулыңны син юарга тиешсең. Ул безнең ул гадәтләр күп, ләкин без шул ук вакытта менә хәзер бик популяр бит инде японнар белән чагыштыру. Без әлбәттә японнар түгел, сүз дә юк. Ләкин юынырга ихтыяҗыбыз, мунчага ихтыяҗыбыз, кайнар чәйгә ихтыяҗыбыз. Шул ук вакытта теге татарлар компот чәй дип әйтәләр, инде безнең бит әле чәй янына кагын да саласы чәйгә, өреген дә саласы, кара җимешен дә саласы, антиоксидантлар дип әйтик инде бу очракта. Алар да безнең традициядә. Алар да безнең традициядә. Шуңа күрә ул ризык белән, ул теге без булардан круче, без булардан әйбәтрәк, без дигән җөмлә түгел бу. Безнең традициябездә менә шулай, безнең ризыкны кабул итү традициябыз, безнең туганнарга булган традициябыз, без кунакны менә мин хәтерлим, элек без бала вакытта, мин мәсәлән үзем Удмурт Мари авыллары белән әйләнештә булган авылларда яшим. Безнең якын тирәбездә Марилар, Удмуртлар. Безгә инде әти кызык итеп сөйли торган иде, инде алар утын сатырга, тагын ниндер ашау алып кайтырга, Мари авыллар аркылы кайтканнар. Анда инде ул ни дәрәҗәдә ул дөрес булгандыр, мин анысын белмим. Анда инде ул теге юмаган тизен ашадылар да, шушыны сиңа шушы китереп утырттылар дигән җөмлә ул бик табигый иде дип әйтә. Бездә бер кашык теге бер табактан ашасалар да, ләкин кашыкны жуу, кашыкны чиста итеп бирү, урын җирне һаман юып тору, ул ак булырга тиеш. Шуңа күрә безнең татар кешесе тешләп үлә дигән җөмлә дә бар. Ял итә белмибез ичбез. Ул безнең каядыр плюсыбыз, каядыр минусыбыз. Ләкин бу очракта күрәсең, менә ниндер бер безнең үзебез өчен плюсыбыз. Теге халык белән халыкны чагыштырырга ярамый. Безнең өчен плюсыбыз. Фәнзилә апа, бик зур рәхмәт. Лекция бик кызык булды. Мин сине күрмәү сәбәпле, әле бу күзлек, ул ялтырый. Күзлекне кимәсәм мин моны